Хәзер әбине китерергә тиешләр. Ярый, әйбәт булган. Ә кем китерә? Моңарчы үз аягы белән килә иде бит әле. Безнең әбине әйтмим, икенче әбине. Безнең икенче әби бармыни ул? Юк, безгә таныш түгел әби ул. Нишләп килергә, дөресрәк китерергә тиешләрсең аны? Мин чакырдым. Ник кирәк булды инде ул сиңа? Икенче әби. Ашыйсы килә. Кемне? Әбине. Акылдан яздыңмы әллә? Менә китерделәр дә инде. Таныш бул. Әби? Мәки. Әби? Мәки? Ну әйе, мине дә бит шулай дип язылган. Үзең беләсең бит инде. Казан рестораннарында татар хәрефләрен урыслаштырып язалар. Ну бу очракта да ә хәрефен и аша язганнар. Ну ситидек. Әби маки ролл атамасы. Япон теленнән әби креветка дигәнне аңлата. Һәм шулай ук япон культурасында креветка ул бәхет һәм озак яшәү билгесе. Дөрес ич инде. Әбиләр дә бәхет һәм озак яшәү билгесе. Әйдә, акыл сатканча тәмләп ашыйк әле.